Шуганка һәм Ознакай районының Татшуган авыллары басуы киселешендә ясалган махсус аэродромга А-22 аэропракты төште. Чарага мөселманнар гына түгел, күрше-тирә районнардан да килүчеләр шактый иде. Шушы минем төп профессия түгел, бу минем эшләткәндә хобби. Инде 6 ел эшләм хәзер самолетта. Шуңа күрә шушы булу өчен яшьтән хыял булырга тиеш дип уйлыйм. Шушы булырга мин үземчә инде үзем шулай булган. Мөслим җирләрендә эшеп йөрибез. Шундай матурлыкларны күрергә, күрсәтергә. Инде бу авылда менә Шуган авылында беренче тапкыр төштем. Шундай матур чара беренче тапкыр үткәрелә. Алгиз Фаритовичка, аның командасына бик зур рәхмәт. Шул балаларның күңелләрен күргән өчен, көндә шундай матур искитмәле, шундай кеше күп килде. Очучы пилотлар Илдар Фазуллин, Рамил Гаязов, ветеран очучы Рәшит Шафиков белән теләгән һәркем әңгәмә корды һәм истәлеккә фотога төште. 3 километр биеклеккә күтәрелергә, аэропрактта очарга теләүчеләргә мондый мөмкинлек тә тудырылды. Һава белән мәхәббәт безнең аеруча. Инде 4 километр биеклектән парашют белән сикергәнем бар. Менә бүген инде шушы аэропрактта очып, тагын бер кат табигатыбызның, туган җиребезнең гүзәллегенә сокланырга дип килдем. Экстрим спортның бер төре, спортны яратып яшибез. Шуганка басуына Бурал авылыннан килдек. Илдар Фазуллин безнең буралларның бердән-бер очучысы булып җитешкән җигете. Буралда башка очучыга укыган кеше булмады. Без аның белән бик горурланабыз. Шуганка авылыннан Татшуган юнәлешендә 700 метр ераклыкта узган чара күкне гизүчеләр өчен аеруча истәлекле булды. Чараны башлап йөрүче һәм игәнәчесе Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясының мөслим бүлеге җитәкчесе Алгиз Кырбанов. Может, шушы районыбыздан киләчәк булганнан пилотларыбыз чыгар, летчикларыбыз шул максаттан чыгып бу эшләнде. Бүген инде безнең бу һава бәйрәме генә түгел, бүген халыкара дуслык көне дә шушы максатта бар. Бу әйбердә Ознакай районы белән Мөслим районының күперләрен якынайту. Шиксез киңлекләре Зәңгәр күк гөмбәзе биеклеге белән сакландырган күк юлын имин үтеп кайту пассажир өчен генә түгел, пилот өчен дә иң зур шатлык. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.